Исәнмесез. Шундай заман келді. Бары тек шаққа таратырған әйбіріне генә укыйбыз, искитәрлек текстларны гына карыйбыз, фильмнарны, тапшыруларны тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Гадәти, нормаль, дөрес хәбәрләр булса, тыныч кына карамыйча ябып та куйган чаклар буладыр. Шуңа күрә тиражлар төшәдер. Бәлки шул сәбәп беренче урында торадыр. Менә Идел журналы. Октябрь саны. Тышлыкта тәртипле генә киенгән кызның урман буенда торуы. Бу инде Тувага сәяхәт итүче кыз турында. Булай бер карасаң, Иделнең бу санында игътибарны җәлеп итә торган язмалар бар, шаккатырга да мөмкин. Мәсәлән, әдәби суд, шундый традиция. Яшь шагыйрә Руцилә Садриеваның бер шигырь сәлкемен тикшергәннәр, сүккәннәр, мактаганнар һәм мәхкәмә ниндидер карар чыгарган. Зинур Хөсниярның тарихи романы бар монда. Зөләйха Камалова хәзерге заман музыкасы сәхнәдә ничек яңгырый шул турыда язган. Һәм башкалар. Гаилә һәм мәктәп журналы. Яңа басма. Ул минемчә бу юлы көчлерәк тә чыккан. Анда беренче 5 мәкаләне карап чыктым тиз генә. Йөзлек белән туганнар, ул Гөлсинә һәм Әлфәт Закирҗановларның, галимнәрнең гаиләсе турында. Бик кызыклы гаилә, милли гаилә, аларның балалары да шундый акыллы башлы, гыйлемле икән. Басым ясау вакыты узган. Мәгариф министрлыгының зыялылар белән очрашуы, ишеткәнсездер, бу юлы анда фоторәсемнәр белән бирелгән бу сөйләшү һәм анда әйтелгән фикерләр цитатага бирелгән. Тәртипле кеше, акыллы кеше моны укырга тиеш. Владимир Познер белән әңгәмә. 4-5 мең акча түләп җыйды Познер үзенең иҗат кичәсенә 12 залына. Әлбәттә, бик күпләр бармады. Акча булмаганга да түгел, бәлки вакыт җитмәгәнгәдер. Бер цитата. Тел этносның, милләтнең беренче күрсәткече. Бездәге кайбер телләрне ашчылык телләр дип йөртү бик сәер күренеш. Киресенчә, туган телне укытырга, үстерергә кирәк. Мин 3-4 тел рәсми булып саналган илләрне беләм. Шуларның берсе Швейцария. Республиканың милли теле рус теле белән бер рәттән рәсми булырга тиеш дип әйтә атаклы журналист Владимир Познер. Көтелмәгән ачышлар һәм көтелмәгән очрашу. 14 яшьлек кызның сабагы, гаиләдә җәберләү, бала блогер була алмый. Менә шундый баш исемле дөрес мәкаләләр, кызыклы мәкаләләр бар гаилә һәм мәктәп журналында. Шәһри Казан газетасын искә алганда һәр вакыт кайчан шәһәрне газетлы итәбез һәм Казанда яшәүче кешеләр кайчан татарча укырга өйрәнә, татарча журналлар, газетлар карый дип сорыйбыз һәм бу сорау дәвам итә. Инде яңа баш мөхәррир белән эшләүче Шәһри Казан шушы юлдан бара. Бу санда, калын санда инде бу такси илчемине дигән мәкалә күрсәтә. Әйе, бу Казан шәһәрендәге тема шаккатырмаса да актуаль. Казанда әле генә булып үткән паркларның, урбанчыларның конгрессы турында ишетеп шаккатым. Инде хәзер бөтен дөньядагы паркны оештыручылар Казанга җыелып, өйрәнәләр безнең тәҗрибәне һәм Евразия буенча парклар оешмасының бүлекчәсе төзелә һәм президент киңәшчесе Наталья Фишман шуның җитәкчесе була. Кирәк бит, Татарстанда ишетәсезме, юкмы, Казанда хәзер бөтен Евразия паркларының мәркәзе һәм өйрәтүчесе. Мөслимдә парк төзелә, бөтен дөнья килеп шуны өйрәнә. Шаккатмыйча нишлисең? Әле ул гына түгел. 22-26 октябрьдә 4-нче халыкара стендап фестиваль үтәчәк. Көлке бәйгесе оннан артык мәйданчыкта булачак. Анда 62 шәһәрдән, 3 илдән 330-дан артык катнашучы гаризасы кабул ителгән. Көлке фестиваленә дә аптырамыйбыз. Инде хәзер Казанда бөтен дөнья көлке фестивале үтә шушы көннәрдә. 24-26 октябрьдә Иннополис шәһәрендә 2нче тапкыр яшь архитекторлар биенналиясе, ягъни шундый күргәзмәсе үтәчәк. Бусы да халыкара дәрәҗәдә. Кирәк бит. Безнең Казан шундый дөнья мәркәзенә әйләнде. Без зарланабыз, безнең милләтебез, туган телебез, мәгърифәтебез дип, чыннан да урынлы зарланабыз. Ләкин барыбер Казан шаккатырган эшләр белән дә дөньяны үзенә карата икән. Шәһри Казан бу турыда яза, шаккатырамы? Минемчә, күпләр үзебез шакката белмәгәчтен аптырамыйдыр да мөгаен. Менә әле генә башланып тора Шымбай фест дигән фестиваль, шул ук Казанда бит бу. 18 спектакль күрсәтелә, 17 коллектив катнаша.
Bütün illerden kile Kurşak teatrları. Kazanға Kurşak teatrları үзләренең Шымбай фест дигән фестивалендә катнаша. Бары тик ичкене театр шушы 17 коллективның татар, башкорт һәм белорус театрлары гына ана телләрендә чыгыш ясый. Мин шаккаттым. Ватаным Татарстанда да көчле язмалар бар. Мин бер генә мәкаләгә тукталам. Марат Карбиров белән әңгәмә. Ул язучы. Минем иң зур кемчелегем дәүләтем юк дип әйтә ул. Сискәнеп киттем. Шаккаттым. Ничек инде шундый уңышлы, талантлы язучы, Уфадан килеп Казанда дөнья күрүче, каләм белән икмәк табучы, андый фикергә килгән. Аның китап дигән романы чыккан, кешеләр караганнар, мактаганнар, ләкин искитүчеләр аз булган, чөнки укучылар, танышучылар, гаҗәпләнүчеләр кими икән. Нәрсә дип яза бу интервьюсында Марат Кабиров җавабы. Бөтен татар язучы өчен җавап бирә алмыйм ди ул. Минем иң зур кимчелегем дәүләтем юк. Улым дип әйтерлек илем дә, халкым да юк. Булыр инде бер мәл, ләкин бүгенгесе. Авыр хәбәр бу. Илем дә, халкым да юк дип әйтү, Марат Кабировның шулай ачынып әйтүе, шул кәефкә генә бирелгәндер. Бу әлбәттә алай түгел. Ләкин без моны расламадык әле. Марат Кабиров һәм башка аннан да популяррак яки бигрәк язучыларыбыз, рәссамнарыбыз, шагыйрьләребез булса да исебез китте бит. Шуңа күрә кай вакытта шундый кәефкә киләдер дә милләттәшләребез. Мәдәни җомгада Искәндәрдә галим белән хушлашу дигән язма. Әйе, Җәүдәт Миннуллин дигән тарихчы Нашир вафат булды көтмәгәндә. Университетта үзенең дәресен тәмамланып студентлар янына чыккан вакытта. Бу язмада Җәүдәт Миннуллинның коллегалары, шәкертләре, башка галимнәр үзләренең күңелендә булган фикерләрне әйтәләр. Андый вакытта барыбер сискәнергә кирәк. Нинди галту? Зиялы, белемле кешеләр өчен әлбәттә җитди басмалар, җитди хәбәрләр бар. Мәдәни җомганың бу санында Касимия мәдрәсәсе турында җитди мәкалә, анда кемнәр генә укымаган. Гаяз Исхакый, Муса Бигиев, Садри Максуди, Захир Бигиев, Галиаскар Камал, Авзал Шамов һәм башкалар. Ә без беләбезме, ул кайда урнашкан Касимия мәдрәсәсе? Һәм ни өчен ул Апанай мәчете янында якын гына булса да Касимия дип атала? Гаҗәпләнергә сәбәпләр бар, әгәр дә гаҗәпләнә белсәк. Мөхлисә Бубый турында конференция бик шәпләп үтте Иш Бубыйдан. Шул турда репортаж бар. Һәм кулымда безнең гәзит. Ул дәүләт ярдәменнән башка чыга торган гайры рәсми бәйсез газета. Әлбәттә ул шаккатыра белә, кискенрәк темаларны ала һәм шуның аркасында бәлки тиражда туплый торгандыр. Бу санда хәтер көненә багышланган язмалар бар. Урлашкан һәм фил үтергән өчен үлем җәзасы дигән мәкалә үзе җәлеп итә инде ул безнең илебез яки безнең республикабыз турында булмаса да, һәм Рәшит Сабировның бәхәсләшүе. Хәтергездә булса, Әлфия Абзалованың каберендә куелган һәйкәл алдында әйткән сүзе белән ул шаккатырган иде. Интернет тулды Рәшит Сабировның шундый ачы сүзләре өчен һәм ни өчен Әлфия Абзалова урамы этләр генә яши торган, йөри торган шәһәр читендә була дип әйтте. Салават күпере мәхәлләсендә яшәүчеләр бик рәнҗегән һәм Рәшит Сабиров җавап бирә. Шулай ук бәхәсле җавап бирә Рәшит Сабиров. Ләкин безнең гәзит аның җавабында язып та, башка фикерләрне әйтеп тә, минемчә, укучыларның игътибарын үзенә җәлеп итә. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачылар театры да шаккатыра. Бу театрның яңа баш режиссеры чакырган Екатерина Корабельник дигән Мәскәү режиссерын, татарча белмәгән һәм Юмор баш дигән спектакль куйган. Һәм яшьләрчә шундый аерым хәзерге заманның рухын чагылдыра торган спектакль куйган, шаккатырган. Халык мактый, барып карарга кирәк. Фәнзилә Мустафина хәтер көненнән репортаж язган. Аның исеме 10,000 кеше җыелса, бәлки чыкмас та идем дип әйтелә. 250 кешене дә җиңел түгел хәзер шушындый хәтер көннәренә митингларга җыю. 10,000 кеше турында уйларга һәм гәзиттә язып шаккатырга гына кала. Укучыларны гаҗәпләндерә торган тагы бер язма Вахит Имамовның яшерелгән тарих дигән китабының кайбер бүлекләре. Бу инде мәхкәмәгә бирелгән тарих китабы. Менә шуңа күрә безнең гәзит менә шушы китапны үзендә бастырып чыгарып, безне гаҗәпләндерә һәм игътибарны җәлеп итә. Хәзергә сау булыгыз.